Исәнмесез? Бик зур маҗаралы тапшыру була бүген Дөнья студиясендә. Безнең студиягә килде Әлмәт театрында эшләүче актриса Мәдинә Гайнуллина. Ул Татарстанның атказан артисты һәм бик күп халыкара һәм Россия, Татарстан фестивальләренең лауреаты булган, дипломнар алган кеше. Менә аның чираттагы дипломы. Ягъни бу чираттагы да түгел, чөнки бу Казахстанда үткән Шаңрау дип аталган театр фестивале 6-нчы Астана шәһәрендә ул вакытта булган һәм бу фестивальдә Мәдинә Гайнуллина Медея ролен башкарып, хатын-кыз ролен иң яхшы башкаручы дигән урын, дәрәҗә алган. Менә шушы бүләкне сезгә тапшыру менә сезнең алда. Бу спектакльне башкарганнан соң Мәдинәгә кайтып китәргә туры килгән Казанга, үз эшләре буенча, театр эше буенча һәм үзе соңыннан гына белгән аңа шундый урын бирелгән, премия бирелгән акчалата. Ләкин бүләк көткән Мәдинә һаман Казахстанга бармый. Ләкин Казахстан ерак түгел һәм монда кайтты ул һәм туп-туры Татар конгрессының Дөнья студиясына кайтты. Менә ул шушы рухи яңарыш призы белән үткәрелгән, исеме белән үткәрелгән конкурсның лауреаты. Иң башта тантаналы мизгел инде Мәдинә Гайнуллинага диплом. Рәхмәт итегез. Бик зур рәхмәт сезгә. Һәм менә шушы матур, зур Казахстанның символы булган иреккә омтылучы кошның күрсәтә торган бүләк бу. Искалыйга әле ничек булды бу хәл? Теге халыкара булгач, төрле халык театрлары катнашты. Төрле дәүләттән бит. Бишкектан да бар, анда Казахстандан да бар, Мәскәүдән дә бар, анда Татарстаннан да, менә без Татарстанны күрсәттек инде. Һәм әлбәттә мин горурландым. Менә шушындый бүләкне алу, ул минем Татарстаным өчен, минем милләтем өчен һәм үзебезнең милләтне без башка республикаларда да танытабыз. Һәм әле менә монда килгәндә дә дулкынландым бу бүләкне алырга. Инде ниһаять күрәм микән бу бүләкне дим. 1 ел узды бит инде аңа хәзер. 1 ел. Күп вакыт узды. Инде ул шәһәрнең исеме дә үзгәрде. Астана Нур-Султан булды бит инде. Безнең спектакль бит инде татар телендә. Анда кергән тамашачы һәрберсе колакчыннар алды безне тыңларга. Һәм спектакль башланып китте. Карыйм һәрберсе дә әкрен генә колакчыннарын салалар. Чөнки безнең татар аһәңен тыңлыйсы килде. Булай да аңлашыла спектакль диләр. Безгә бу колакчыннар кирәкмәде дә диләр. Менә ансы да бер горурлык. Һәм бу спектакльне дә таны, бу спектакльне куючылар турында да әйтеп китик. Һәм нәрсә уйналды ул? Нинди медеяны ачты Мәдинә? Без белгәнебезчә, театр өлкәсендә, драматургиядә Медея ул Еврипид авторының. Ә бусаның алман драматургы Хайнер Мюллерның Медея материал дип атала. Аны француз актрисасы уйнаган иде. Васильев куелышында, шуннан беләбез инде без. Һәм менә бездә аны сәхнәләштерде Уфа режиссеры Эдуард Шахов. Аның режиссеры ул инде Алжаз Жанайдаровның Кибет спектаклендә куйган иде. Ул Кибет спектакле безнең алтын битлек 4 номинация буенча катнашты Мәскәүдә. Һәм әйтәсе килә, Медея материал тагын безнең 8 егет катнашты, үзем генә түгел. Һәм әлбәттә бу бүләкне яуларга аларында өлеше зур дип әйтәсем килә. Танышып китик әле. Каян килеп чыкты Мәдинә? Мин Мәдинә дип әйтәм, чөнки бер кешенең исеме генә күренеш булгач, Хания, Фәридә, әйбит кеше шуны иң зур горурлык, әгәр дә кешенең исеме, фамилиясе һәм отчествосына әйләнсә. Шуңа күрә минем өчен Мәдинә инде булай булгач, мондый хәлләрдән соң Мәдинә безгә Мәдинә. Мәдинә кайсы яктан нәрсә эшләгән? Татарча матур булгач авылдандыр инде. Әйе, әлбәттә мин үземне авылдан дим, гәрчә мин Казан шәһәрендә тусам да, мин үземне авылдан дим, чөнки мин 1нче сыйныфка Лаиш районы Имәнкискә авылында укырга кирдем. Анда укыдым, аннары Адмирал бистәсендә Казанда, Киров районында 15нче гимназиядә белем алдым. Белем алуымның да сыры кичкенәдән инде шун мин бик ни булганмындыр дим инде. Хәзер дә шундый мин тик кенә урында утыра торган кеше түгел мин. Әз генә буш вакытым булды икән, мин инде иҗат итәм, нәрсәдер эшлим, тик кенә утыра ала торган түгел. Шулай еллар арта ел узды, татар мәктәпләрендә, авылларда чит тел юк. Үзем сериаллар карыйм.
Карыйм сериалда менә бала килеш, әле кемгәдер менә сөйләп утырган идем шуны. Карыйм теге тәрҗемәче белән сөйләгән артистның авызы туры килми. Мин шуларны тикшереп утырам. Нишләп туры килмисең дим, үзем бәләкәй. Аннары аңлый башладым. Бу чит ил кинолары. Әни өчен без чит тел белмибез дибез. Әнигә әйтәм. Әним әйтәм, нишләп безнең мәктәптә чит телләр укытмыйлар. Эй кызым, ул бит инде шәһәрдә генә ди. Бездә юк ди, авылларда ди. Хәзер генә бар инде ул инглиз телләрен укыталар, немец телләрен. Һәм шуннан әйтәм, минем чит тел өйрәнәсем килә. Әни минем хыялымны тормышка ашырырга алып китте Казанга. Йөрибез, бер мәктәпкә керәбез, берсеннән чыгабыз. Бу ничә яшьтә инде? Миңа 7нче сыйныфка кергәндәрәк, 6нчы сыйныфны бетергәч, әни әйтә, булмый кызым ди, алмыйлар сине ди, син инде хәзер яшьтәшләреңнән күпкә соңга калгансың. Имәнкискәдән аның акценты бар инде бит. Инглизендә дә Имәнкискә һәм 15нче гимназия акценты. 15нче гимназия татарча укыталар. Татарча укыттылар әйе. Шулай итеп без килеп чыктык 15нче татар гимназиясына. Аның ачылган вакыты иде. Һәм мине бик теләп алдылар авылдан дигәч тә, теле дә татарча. Әйдәгез алыйга дип, һәм мин яшьтәшләремне куып җиттем. Әле мин гарәпчә язарга да өйрәндем шунда. Һәм мин һәр вакыт минем үрнәк булып торды андагы язуым. Бик рәхмәтлемен, әмма мин анда озак укый алмадым. Кама Тамагы районы, Олы Карел авылда, бу инде Туфановый Миңнуллинның Олы Мәрәт хуҗада күрше авыл гына. Шуның белән дә горурланам әле мин. Шул авылда мин 11нче сыйныфны укып бетереп, миңа инде ишекләрен ачты Казан мәдәният һәм сәнгать академиясе. Инде актриса булырга хәл ителгән иде. Әйе, инде мәктәптә укыганда ук мин җырларга ярата идем, бии идем, һинд биюләрен бии идем, һәм инде әлбәттә спектакльләрдән өзекләр күрсәтә идек бәйрәм сайын. Әллә шул да бәлки этәргеч булгандыр. Мине дәвәнием, син сәхнә кешесе дип дәвәнием җитәкләп алып килде. Урыннары Инде хәзер ничә ел сәхнәдә? Мин инде сәхнәдә хәзер санасак 97нче елдан бирле мин инде зур сәхнәдә чыкканмын инде зур сәхнәдә. 2-3 малай бар дип. Эш малаем бар минем. Илдан, Билдан, Ризван исемнәре. Аларны да почти сәхнәдә йөреп таптың инде. Сәхнәдә йөреп таптым. Тормыш иптәшем белән бергә. Ул инде сәхнә артында балаларымны күтәреп йөрсә, мин инде сәхнәдә уен көлке уйнап йөрсәм, менә шулай итеп безнең гаилә, әлбәттә минем ирем сәнгать кешесе булмаса да. Иҗат туктап тормады алар. Юк, бер кайчанда, әмма минем шуны әйтәсем килә, минем балаларым сәнгатьтән бик ерак кеше. Алар спортны һәм инде икесе аның хәрби мәктәптә укый, һәм ничектер алар шул өлкәгә күбрәк бирелделәр. Ирем сәнгать кешесе булмаса да, ул да сәнгатьне бик аңлый. Әгәр дә ул сәнгатьне аңламаса, инде шушы еллар буе менә минем шушындый бүләкләр алдырып йөрмәс иде. Малайлар татарча беләме? Матур сөйләшәләр, Аллага шөкер. Сез идән телдә сөйләшәсез. Татар телендә әлбәттә. Чөнки Иреңә сәлам әйт, молодец. Ирем минем бер генә урыс сүзе дә ярамый ышкындырырга иде. Ул шәһәрдәме, авылдамы? Чистай Мишәров. Ярый. Инде хәзер иҗат хәзерге хәл әйтик инде. Бу елларда ничә роль башкарылды инде хәзер бит инде шушындый хәтсез генә башка бүләкләрең дә бар. Инде хәзер нинди образ, нинди моңа бәлки режиссерларның да мөнәсәбәте булгандыр инде моңа ничек? Бәлки 96нчы елда мин мәдәният һәм сәнгать академиясенә укырга кирдем. Беренче курсны тәмамлангач, минем безнең имтиханны карарга Фәрит абый Бикчантаев килде. Шул беренче курсны бетергәч, мин инде дәвәнләргә авылга кайтып киттем. Һәм миңа шалтырату булды Камал театрыннан. Килегез әле август айында укырга уку башланган чук, сезгә килергә кирәк Камал театрына диде. Без Камал театрында актерлык усталыгын алайдык. Шул вакытта куркып та калдым. Эй Ходаем, әйтәм, мине куалар микән инде театрдан? Мин ошамадым микән инде дим. Шулай итеп килеп кирдем мин август айында. Миңа Марсель Салимҗановның бүлмәсенә керергә куштылар. Ишекне әз генә ачтым да, анда шундый легендалар утыра. Равил Шарафиев, Нәҗибә Ихсанова, Рамил Тохватуллин, Наиля Ибрагимова. Гел улпат артистлар инде. Фәни Җиһаншин, менә хәзер безнең Әлмәт театрында эшләй, Наиля Нәҗипова. Югалып калдым. Ишекне ябам инде әкрен генә, әйтәм, мин монда ничек керим инде, монда алар артистлар утыра бит шундый.
алар янында басып тору да безнең өчен ул вакытта бәхет иде. Шулай итеп, Марсель Хакимович, кер әйдә котлыйм сине ди. Кирип бастым һәм миңа төп роль бирделәр. Туфан аби Миңнуллинның «Шәҗәрә» спектаклендә беренче ролем Сәлимә Сәйитбакова. Әле мин икенче курс студенты гына, бу бит төшкә керә торган гына бәхет. Һәм мин Камал театры сәхнәсендә басып торам. Бу моны нигә сөйләдем? Чөнки миңа инде менә студент вакыттан ук менә шулай ишекләр ачык иде театр эченә. Димәк, мәйтәм, инде Ходай дөрес юлга бастырган, инде мине шул вакыттан ук миңа ишекләрен ачкач, димәк, мин дөрес юлда басып торамдыр. Мин шиксез шатмын Әлмәт шәһәренә килгәнемә, Әлмәт театрында, чөнки минем Әлмәт театрында зур ишекләр ачылды. Зур дөньяның бөтен матурлыгын күрсәтте миңа Әлмәт театры. Чит илләргә барам мин Әлмәт театры белән. Һәм чит илләргә бару гына түгел, анда менә шундый югары дәрәҗәдә дипломнар алабыз, лауреатлар булабыз. Бу да бик зур сөенеч һәм мин горурланам Әлмәт театры белән. Бик зур рәхмәт итәсем килә Фәрдә Багисовнага, чөнки ул режиссерларны таба, алып килә театрга. Һәм инде безгә төрле режиссерлар белән эшләү, ул безгә бик зур чыныгу бирә. Актер буларак, бер генә режиссер белән эшләп, чыныгып булмый. Ә менә төрле режиссерлар сине төрле яктан ача. Моның белән дә бик без бәхетлебез һәм мин Искәндәр Сакаев белән эшләү бәхетенә ирештем. Ул безнең Лермонтовның Гашык Кәрим спектаклен куйды. Аның белән без Европага кадәр чыктык, Венгриядә күрсәттек без аны, андагы зәвыклы кешеләр белән очраштык, төрле театрларны күрдек, чит ил театрларын күрү бәхетенә ирештек. Аннан соң Эдуард Шахов белән эшләдек. Инде Эдуард Шахов белән менә без ике спектакль чыгардык һәм икесендә дә төп рольләрне миңа ышанып тапшырдылар һәм инде мин аларның ышанычын аклаганмындыр дип уйлыйм. Менә синең иҗат белән кайчан алай бенефис фәлән булмыймы? Ничектер? Әлбәттә яшь, әле син зур юбилейлар үткәрергә заманың җитмәгән, ләкин төп менә тамашачыларыбызга кайчан күрсәтербез инде синең иң төп рольләреңнең ниндидер галереясын? Әлбәттә, театр артистының юбилейлары аның 50 яшендә генә үтә. Мин бу хакта күп уйланып йөрдем. Инде күптәннән минем бер 20 ел булса, бер иҗат кичәне үткәрермен дигән бер хыял яна иде һәм мин менә Анда юбилейга бер 10-15 ел бардыр әле. Юк, Зур юбилейга. Юк, инде мин сәхнәдә 20 ел, профессиональ сәхнәдә. Монда юбилей бар. Инде килеп җитте, иҗат менә үземнең хыялларым тормышка ашырасы килгән вакыт һәм инде мин үзебезнең директорга шундый мөрәҗәгать белән кирдем. Ул ничектер бер шиксез, бер каршы килүсез миңа ризалашты. Бу бик әйбәт, мондый уйларың белән һәм әлбәттә эшлибез дип уңай җавап бирде. Димәк, булачак бенефис. Булачак 15-нче. Анда мактау бүләкләү генә түгел, иҗат хисабы була. Анда мактау бүләкләүләр кирәк дип санамыйм инде. 15 ноябрьдә, ул җомга көнне була, Алла боерса, минем иҗат кичәм була Әлмәт театрында һәм мин шул иҗат кичәмнең хыялым Казанда күрсәтү. Менә алай булгач, минем дә алай булгач хыялым Казанда гына миңа да барып барырга да. Шулай итеп, йолдызлар шулай кабына. Үзләре эшлиләр, үзләрен күрсәтәләр һәм аларны да халыкка күрә һәм халыкара фестивальләрдә таныганнан соң инде без тамашачыларда таныйк. Бу Мәдинә Гайнуллина булды. Казакстанда үткән халыкара театр фестивалендә иң яхшы хатын-кыз роль башкаручы, безнең Медея һәм гомумән бәлки киләчәктә ул просто Мәдинә булып китәр. Рәхмәт сезгә, бик зур.